яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Кирьеу машиналар заводы, онкология үзәге, Татар драма театры, шәһәр мэры Наил Мәгдиев объектлар төзелеше белән танышты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Бал һәм авыл хуҗалыгы продукциясын каян алырга ярминкәләр башлана. Хаҗ сәяхәте тәмамлануга бара. Җырдәшләребез кайчан туган якларыбызга кайтыр? Кирьеу машиналары заводы, онкология үзәге, Татар драма театры, шәһәр мэры Наил Мәгдиев объектлар төзелеше белән танышты. Завод инде август ахырында эшли башлаячак, ә менә театр һәм онкология үзәген киләсе елда куллануга тапшырырга җыйналар. Тулырак Ләйсән Ханова сюжеты. Кирьеу машиналар заводында 400 кеше хезмәт куячак. Әлегә штат 60%-ка тупланган. Инде сынау формасында продукция чыгарылган. Ә инде сериалы җитештерү заводның тантаналы ачылышыннан соң башланачак. Ул 28 августка планлаштырылган. Сейчас у нас ведутся работы по завершению строительства, по завершению пусконаладочных работ. И мы уже готовим стиральные машинки к полномасштабному производству. Хайр урамында киңәйтү һәм төзекләндерү планлаштырыла. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгдиев хәбәр итте. Яңа объектлар төзү сәбәпле юлга ихтыяҗ тагын да арта, диде ул. Этот узел обустроится, заводы появятся на 124 гектарах. Мы в августе здесь планируем закладку еще 2 производств. Крупный распредцентр на 30 тысяч квадратных метров и завод морозильного оборудования. Тагын бер яңа төзелеш объекты Татар драма театры бинасы. Бүгенге көндә бинаны сүтү һәм төзекләндерү эшләре бара. 2020 елга аны куллануга тапшырырга тиешләр. Бирдә театр һәм яшьләр өчен үзәк булачак. Алла бирсә, Алла ярдәме белән строительләр матур итеп эшләсәләр, матур булыр дип уйлыйбыз. Онкология үзәген төзү буенча да эшләр бара. Аны киләсе елда куллануга тапшырырга җыйналар. Үзәк көненә 200 кешене кабул итәчәк. Бирдә барлыгы 9 муниципаль районга хезмәт күрсәтәчәкләр. Сметная стоимость 2 миллиарда 140 миллионов. На этот год выделено 1 128 миллионов. Из них 278 это СМР, то, что сейчас производится на площадке, и 850 миллионов это оборудование. Эшләр график нигезендә алып барыла, диде төзүчеләр. Шәһәр мэры әлеге объектның гаять мөһимлеген, төзелешнең игътибар үзәгендә булырга тиешлеген ассызыклады. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Машина куярга булайда урыны аз өстәвенә ташландык техникада тора дип зарлана шәһәрдәшләребез. Алар автомобиль хәрәкәтенә кымаучаулый, балалар өчен куркыныч тудыра. Ташландык машина турында кая хәбәр итәргә, аларны ничек алдырырга? Бу сорауга хәбәрчебез Лилия Гатина җавап эзләде. Иҗат төркемебезгә ерак барырга туры килмәде. Беренче ташландык машинага безнең редакциядән ерак түгел 27-нче комплекста ук тап булдык. Ул җирле юлда 3 айдан артык тора. Шундый ук проблема 25-07 айырты янында да. Шәһәрләшләр сүзләренә караганда, андый ташландык машиналар урын алып торалар. Ә ишек алларында буш урыннар булай да аз. Мы обращаемся как в ГИБДД, так же как в исполком, направляем письма. После этого они уже находят автовладельца путем принуждения убрать данное транспортное средство. Тагын берничә ташландык машина турында безгә Зәб бистәсендә яшәүчеләр хәбәр итте. Аларның берсе 18-22 айырты янында. Бу машина күрәсең авариядан соң аны беркем дә моннан алырга җыенмый. Икенчесе Сарман трактында төзелеш барган майданнан ерак түгел тора. Без төшергән арада аның хуҗасы да килеп чыкты. Ират бу йортта яши икән. Менә дигән чирмәгән бер җирдә төзүк машина ул. Ну, идинде ул куясын, ишек алды булмагач, мин бит монда яшәйм. Хуҗасыз автомобиль әллә каян күренеп тора. Регистрация номеры юк, көпчекләрнең тыны чыккан, тәрәзәләре ватык, ишекләре ачык. Мэрия матбугат хезмәте мәгълүматларына караганда, хәзерге вакытта 109 ташландык машина буенча эш алып барыла. 71 хуҗалары үзләре күчереп куйган, 7се ремонтланган, 9 автоны подрядчы оешма махсуслаштырылган урынга алып киткән. Тагын 22 автомобильнең хуҗасын эзлиләр. Ташландык машинага тап булсагыз, территориаль иҗтимагый үзидарә рәисенә яки идарә итү компаниясенә хәбәр итәргә кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шоуда сәуді ейләніші 3%-қа артқаны, нәтижеде ол 77,8 миллиард сумны тәшкил итә. Башқарма комитетта белгілі бүтуләренчә, кулланучы базары үсеше яңа сәүдә объектлары, җәмәгать туклануы һәм сервис хезмәтләре ачылу белән бәйле. Бу 200 яңа эш урыны булдыруга да мөмкинлек биргән. Шәһәрдәшләрне экологик чиста һәм кыйммәт булмаган продукция белән тәэмин итүдә ярминкәләрнең дә роле зур. Ел башыннан Шаулда 44 авыл хуҗалыгы ярминкәсе оештырылган. Фермерлар һәм авыл хезмәтчәннәре тарафыннан сатуга 86 миллион сумга 715 тонна продукция кертелгән. Ярминкәләр алга таба да дәвам итәчәк. С 17 по 25 августа состоится традиционная ярмарка «Медовый спас». А с 14 сентября начнутся ярмарки выходного дня, для которых определены 3 площадки перед стадионом «Строитель», ипподромом и на агропромышленном парке «Южный». Хош сәяхәте тамамлануга барам, быел Сауда Арабстанына Шаулдан 100-дән артык кеше китте. Алар барысы да исән-сау, хош гыйбадәтен уңышлы башкаралар дип хәбәр итәләр безгә. Беренче кеше төркем Казанга 21 августта әйләнеп кайтачак, 2 зур төркемне 26 һәм 28-дә көтәләр. Бүген гаетнең соңгы көнен шәһәрдәшләребез Мина үзәнлегендә үткәрәләр, аннары Мәдинәгә юл тотачаклар. Шаулы хаҗиларының җитәкчесе 30 имәни мәчете имамы Инсаф хәзрәт безнең яңалыкларга видео хәбәр яздырып җибәрде. Allah subhanahu ve teala barşamızga da, bizning cumhuriyatimizga, xassatan bizning Yoshchalli shahariga, barşamızga da iki dünya baxtına erişib, belə qazalar görmüşə, soğuş afatlarindən, açlıq afatlarindən, yetim qal afatlarindən emin bulaq. Daim rəvişdə bəxt səadətdə yaşavlarını nasiblardan eləsə idi. Eidul Adha qayıdı biz bilən Qurban qayıtı bilən sizni barşağızны da qutlayбыз. Татарстан хаҗилары Курбан бәйрәмен бергә билгеләп үткәннәр, барлыгы безнең республикадан хаҗ сәяхәтендә 1800 кеше катнаша. Шоуда урам киносы фестивале үтте. Азатлык мәйданындагы яңа амфитеатрда кыскаметражлы фильмнар күрсәттеләр. Тамашачыларга Россия режиссерларыннан 10 фильм тәкъдим ителде. Кинога кадәр бию буенча мастер-класс, шоу артистлары чыгышы булды. Соңыннан иң яхшы фильмга тавыш бирделәр. Фестивальдә йөзләгән шәһәр һәм меңләгән тамашачылар катнашты. Шаллы урам киносының бер мәйданчыгы иде. Кино күрсәтүнең спонсоры PJ Кама җаваплылыгы шикле җәмгыяте компаниясе, Papa John's пицца шелтәре. Фильмнардан тыш шәһәрдәшләребез өчен концерт та куелды. Урам киносы фестивале 6-нчы тапкыр үткәрелә. Кыскаметражлы фильмнарны илнең төрле шәһәрләрендә ачык һавада күрсәтәләр. Около 1000 работ было прислано на фестиваль. Комиссия отобрала 10. Мы будем смотреть 10 игровых короткометражных фильмов 2019 года, которые себя зарекомендовали, очень хорошо отметились уже на фестивалях. Кыскаметражлы кинематографның иң яхшы үрнәкләрен шаллылар Азатлык мәйданында карадылар. Амфитеатрдан кич буе халык üzülмәде. В этом году вот пробуем новую площадку. Вы видите огромное количество людей, созданы определенные условия, спокойно сидят, смотрят, фильм идет. И думаю, со временем мы будем проводить здесь такие мероприятия. Молодцы, кто это придумал? Просвещайте молодежь дальше. Очень интересно. Ролики очень со смыслом. Амфитеатрга барлыгы 1000-нән артык кеше килде. Фильмны караганнан соң тамашачылар фонариклар яндырып тавыш бирделәр. Чаллыларга Болванка, Миллиард, Гармония фильмнары аеруча шады. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Внимание! Только этим летом. Санаторная путевка за 9900 рублей. В клинике санатории «Набережные Челны». Звоните 56 53 18. Только 2 недели земельные участки по сниженным ценам. Берег Камы, Сосновый Бор и живописные пейзажи. Земельные участки в Тарловке. Звоните прямо сейчас. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Пап, что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.